Безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әсәебез, кайнабыз, өләсәебез, апаебыз Гөлфиназ Әхмәдвәли кызы Сатучина 1 март көнне үзенең күркәм гомер байрамын 65 яшен билдәләнә. Бұл туралы безгә юбилярның балалары хәбәр итә. Кадерле кешебез язның 1 көнендә Стәрлебаш районы Кабаккаш авылында дөньяга килә. Урта мәктәпте тамамлагач бухгалтер һөнәренә ия була. Адак авылына кайтып хезмәт юлын башлай. Шул вакыттарда авылдашы атайыбыз Гафур Сахарьяр улына кияүгә сыгып, матур тормыш корып ибәрәләр. Әйткәндәй, атайыбыз да 20 февраль туган көнен билдәләнә. 2 елга кадерле кешебезнең зур гомер байрамын билдәләрбез дип торабыз. Газиздәребез бик тырыш, уңган кешеләр. Күркәм йорт халып сыктылар, зур хуҗалык тоталар. Яйгәһен бакса тултырып емеш-еләк, яшелсә үстерәләр. Әсәебез кул эшенә аш-һуга оста. Ял вакытларында өйдәре ян-янсәрдәр, туган-тумасалар тавышынан шау-гөр килеп тора. Гөлфиназ Әхмәдвәли кызы бар гомере буена намыслы хезмәт итте. Һөт фермаһында хисапсы, колхозда баш бухгалтер вазифаһын башкарды. Кайда гына эшләмәһен хынатманы, бар ердә лә үзен ихтирам итеп тордылар. Әсәебез дә, атайыбыз да ихлас күңелле, ярдәмсыл кешеләр. Кадерле тормыш иптәшем, әсәебез, өләсәебез, һине күркәм байрамың менән котлап, һаулыктың корыстай ныклыһын, гомердең озынын, эшләреңдең һәр вакыт уң, тормышың ырыслы булуын теләйбез. Киләсәктә лә пар канатың атайыбыз менән бергә кулга-кул тотынып, безнең һөйнестәргә шатланып, иминлектә яшәүегезне, тормыш юлыгының тик бәхет куанычлардан, аят көндәрдән генә торуын теләйбез. Без һезне бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Йөрәк түрендә яткан иң йылы хисләрен һезгә тормыш иптәшегез Гафур, кызыгыз Сөмбел, улыгыз Айзат, кияүдәрегез Фәнзит Айдар, киленегез Анфиса, ян-янсәрдәрегез Гөлназ, Азалия, Динар, бүләсәгез Аделина һәм Өфе, Стәрлетамак, Түбәнге Кама калаларында, Краснодар краенда яшәүче барлык тугандарыгыз yetkерә. Хәзер башкарыласак йырда фәкать һезнең өчен яңгырай. Әсәй, тип күпме йырланган, күпме шигырь юлы төзелгән. Сөнки юк шул әсәйләрдән мәгърәк. Балаларым тиеп üzülgән. Күптән язмышымда Әсмәнем тормыш урып ахын. Тик һаманда газизә сәкәем, изге кәңәшеңә мохтажымын.